Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатсина, алга таба койбир темалар турында. Татарстанда яшәү минимумының яңа күләме расланды. Эшкә яраклы халык, пенсионерлар һәм балаларга ул ничә сумны тәшкил итә. Татар драма театры үз ишекләрен ача. Шәһәрдәшләр нинди премьера карый алачак? Пассажирлар ташу хезмәтендә үзгәрешләр, йөрүчеләр күләме кимүгә карамастан шәһәрдәшләрне нинди яңалыклар көтә? Татарстанда яшәүче 43 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 4 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 3 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 8579 очрагы теркәлде. Аларның 7606-сы терелгән, 36-сы узган тәүлектә. Татарстанлылар бу атнада әзрәк эшләячәк. Бу хакта Татарстан Республикасы хезмәт халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы хәбәр итә. 4 ноябрь халыклар бердәмлеге көне, 6 ноябрь Татарстан Республикасы Конституциясе көне эшләми торган бәйрәм көннәре булып санала. Шулай итеп, агымдагы 5 көндәк эш атнасында 4 һәм 6 ноябрь ял көннәре булачак. 3 һәм 5 ноябрьдә эш көне узынлыгы 1 сәгатькә кыскарачак. Республика министрлар кабинеты Татарстанда жан башына яшәү минимумының яңа күләмен раслады. 2020 елның 3 кварталында ул 84 сумга арткан һәм 9752 сумны тәшкил итә. Эшкә яраклы халык өчен яшәү минимумы хәзер 10374 сумны тәшкил итә. Пенсионерлар өчен ул 7910 сум, балаларга 9891 сум. Бу хактагы карарны премьер-министр Алексей Песошин имзалаган. Моннан халыкның минималь куллану бюджетының яңа күләме 16791 сум дип билгеләнгән, күрсәткеч 278 сумга арткан. Чаллыда пассажирлар йөртү күләме кимегән. Узган ел белән чагыштырганда ул 9%-ка әзәйгән. Бу хакта башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Илья Зуев белдерде. Пассажирлар ташуда тагын нинди үзгәрешләр бар? Тулырак халдагы материалда. 2019 елда автобус һәм трамвайлар бер тәүлектә 104 меңнән артык пассажир йөрткән. Бу ел исә бу сан 95 меңнән артмый. Хәзерге вакытта шәһәр маршрутларында 403 берәмлек транспорт йөри, 73 трамвай һәм 330 автобус. Каникулы, конечно, тоже влияют на перевозки, но тем не менее восстановление до прошлогоднего уровня пока не произошло. 1 ноябрьдән җәмәгать транспортында йөрү бәясе дә артты. Чаллыда соңгы тапкыр ул 2017 елның маенда күтәрелгән иде. Ул вакытта билет бәяләре 2 сумга кыйммәтләнде. Хәзер исә шәһәр транспортында йөрү бәясе 25 сум тора. Автобус һәм трамвайларда да шундый ук тариф билгеләнде. Ну, конечно, типа 3 рубля это не так много, но в любом случае все равно хотелось 22 оставить. Вот. 25 рублей это много. Отражится, конечно. Что, пенсия не прибавляется ведь? Если бы зарплату вовремя поднимали, тогда можно. А сейчас зарплату не поднимали, лет 6 наверное. Чаллыларга уңайлы булсын өчен барлык автобуслар банк карталары белән түләргә мөмкинлек бирүче терминаллар белән җиһазландырылачак. Безнең тикшерү төркеменә пассажирлар йөртү предприятиесе генераль директоры Николай Тятюшкин хәбәр иткәнчә, бүгенге көнгә мондый җайланмалар белән 250дән артык маршрут автобусы тәэмин ителгән. Лилия Гатсина, Ленар Султанов, яңалыклар. Язга җимерелеп бетмәсме? Зур Шилнә халкы уңайлы шартлар өчен көрәшә. Бу ел көз авылның бер урамында яңа юл барлыкка килгән. Ләкин аңа карагач моңа ышануы кыен. Юлның торышы өчен кем җавап бирә һәм ул ни сәбәпле шулай тиз җимерелгән? Сорауга җавапны безнең тикшерү төркемебездә. Сентябрь айында Зур Шилнә бистәсенең Виноградный урамында беренче тапкыр асфальт юл барлыкка килде. Җирле халык өчен бу вакыйга күптән көтелгән иде. Әмма шатлык озак дәвам итмәде. Бер айдан соң юл катламында ярыклар барлыкка килә башлады. Бирдә яшәүчеләр юлның сыйфатсыз булуын төзелешнең тиешле техника белән башкармавына күрә. Дорога должна быть нормальной, чтобы удерживала и тяжелую технику и так далее. Трещины, кстати, у нас появились до того, как пошла техника. То есть если пойдет еще тяжелая техника, то это будет, я так думаю, через год-два дорогу всю вынесет по обочинам у нас. Озак көтелгән әлеге юл республика бюджеты шулай ук бирдә яшәүчеләрнең үз акчаларына төзелгән. Авыл халкы белдергәнчә, ләкин акчалар җилгә очкан. Язга бирдә әлеге юл калмаска да мөмкин. Жалко людской труд,
Жалко наши деньги. Значит, тут же поучаствовали еще и бюджетные деньги, потому что по программе самообложения мы, значит, это все делали. Тем более долго ждали, народ очень адекватно отнесся, значит, очень, значит, дружно скидывали деньги. Хәлгә аңлатма бирүне сорап без Тукай районы башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Анда безгә бу проблема хакында белүләрен хәбәр иттеләр. Шушы көннәрдә тикшерү үткәрелгәннән соң юлны төзекләндерү вакыты билгеле булачак. Сейчас в такую холодную пору, в дождливое время, ее, может быть, нецелесообразно будет ремонтировать. Если скажут, что это лучше сделать все-таки весной, ремонтные работы будут проводиться весной. Если же скажут, что погодные условия не помеха, то мы в кратчайшие сроки постараемся все устранить. Бирдә яшәүчеләргә юлны тиз арада тәртипкә китерүләренә ышанасы гына кала. Югыйсә резин итекләр алырга туры килмәгәе. Лилия Гатина, Диана Миллерова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шолда күптән түгел Татар драма театры яңа бинада үз эшчәнлеген башлап җибәрде. Ул Изәп бистәсендә Колизей күңел ачу клубының элеккеге бинасында урнашкан. Ачылу тантанасыннан күп вакыты үтмәде, театр инде яңа сезон башлануга әзерләнә. Премьера алдыннан Татар драма театры ачык экскурсиялар сериясе турында игълан итте. Шәһәр халкын яңа бина белән таныштырырга чакыралар. Очрашулар 4 һәм 6 ноябрьдә узачак. Кунакларны сәнгать җитәкчесе Олег Кинжигулов һәм театр труппасы каршы алачак. Безнең төшерү төркеме премьера көнендә тамашачыларны нәрсә белән сөендерәчәкләрен белеп кайтты. Ояз Гыйләшев исемендәге драма театры труппасы сәнгать җитәкчесе Олег Кинжигулов җитәкчелегендә сезон ачылышына әзерләнә. Премьера өчен Илгиз Зәйниевның Туйга ничә көн кала комедиясы сайланган. Пьеса безнең заман белән бәйле, үз проблемалары һәм чишелешләре булган актуаль моментларга ия, әмма шул ук вакытта бу музыкаль комедия. Ул тамашачыларга ял итәргә дә һәм рухи ләззәт алырга да ярдәм итәчәк. Насыйп булса 14 ноябрьдә без сезонны ачабыз. Артистларның әзерлеге югары дәрәҗәдә. Көн сайын репетициялар, көн сайын тренинглар, менә әле яңа гына без менә сәхнәне бераз ялтыраттык. Чөнки минем өчен дә, артистлар өчен дә сәхнә бу иң мөһим әйбер. Артистлар үзләре дә әлеге сәхнәдә беренче тапкыр тамашачыларны каршы алу көнен зарыгып көтә. Бөтен труппа бер төрле дулкынлану каты шатлык хисе белән әлеге премьерада чыгыш ясаячак рольләрен үзләштерергә тырыша. Яңа образларга керү максатыннан үз өсләрендә зур эшләр башкарыла. Репетициялар көне-төне бара. Бу инде шундай игровой, бик җиңел генә комедия. Монда күбрәк яшьләр катнаша, һәм инде үземнең ролем инде Ридван дигән роль, ул теге кызлар күңелен яулый торган шундай красавчик дигәндәй инде. Безнең бит инде искиткеч бинабыз ачылып китте, Аллаһка шөкер. Һәм инде без Илгиз Зәйниевның Туйга ничә көн кала комедиясе белән алла берсе ачып җибәрәчәкбез. Мин инде монда Таңсылу ролем башкарам. Мин ролемне бик яраттым, чөнки ул үземә ошамаган. Һәм мин бик шат, бик рәхәтләнеп эшлим. Алла берсе, сезне дә шу спектакльгә көтеп калабыз. Бик четерекле вакыт булуга карамастан, шалалыларга бу ял итү, күңел ачу өчен менә дигән мөмкинлек. Биредә барлык санитар саклану таләпләре дә үтәләчәк, билетлар 100% сатылмаячак. Шәһәрдәшләребезгә тормыш мәшәкатьләреннән арынып торып, матурлык дөньясына кереп ял итеп кайтырга тәкъдим итәбез. Инзилә Хәлиуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Вы мечтали? Мы создали! В магазине «Светофор» перед Боровецким мостом еженедельно сырная среда. Только по средам все сыры по 299 рублей. «Светофор». Клиника «Ортопед» 942 ведет запись на массаж младенцев с 2 месяцев и детей по показаниям. Гипертонус, кривошея, гипотонус, колики, бронхиты, укрепление мышечного корсета с элементами ЛФК, нарушение опорно-двигательного аппарата. 51 51 20. Распродажа. Шерсть 100 рублей за упаковку. Капроновые колготки от 40 до 100 рублей. Носки женские, мужские от 16 рублей. База Заречье, 9 склад.